Bizning oltin olmalarimiz biz ishlar bilan, shular bilan o'ynaymiz. Bilalar sanaqiy
Böyle. Motor ya. Tabii kalk değil. Eydi alaysa. Eydi alaysa. Mundakine bu inayı kaldıramaz. Bekleyin burada dolaşıp kuzu bir bu. Konuşacak gibi. Hey, yararıydı. Hop, arkadaşlar bir. Yemeğin karıyız. Ben bir tanışık alalım de. Eydi. Kimin böyle bir şey yiyeceğim? Neydi? Benim. Şununla da bir dolaşıp bir bu. Şunla da konuştuk. Gel. Ay yavurda. Nece bakmıştın bu? Yine şakalat düştüm. Hadi. Yaşa. Aya. Ne diyeceğiz? Nerede bu? Şey düşüler. Ay. Gül işi kuşlar. Söz kımlar. Bunları. Ses. Yük koştuğuz minnet. Hoşmadan iyi. Biz stiga. Bunday konkurslar alda da ko'proq bo'lsin, ham shular matub o'tsin. Rahmat aytasin kelamana shu konkursni uyushtiruvchilarga. Chunki hozirgi zamonada bunday konkurslarni uyushtiruv ul yengil narsa tugul. Bir zo'r rahmat sizga. Chunki bu konkurslar pulni saqlash uchun umuman madaniyat, ma'rif ishda shunday degani zo'r matub iz qoldiradigan choralar ular bo'lsin oldada. Konkursda qatnashgan bolalarni hamda teatr to'garaklarni olib borgan yetakchilar tug'ilmishi. Kimsiz? O'qituvchilar, yetakchilar. Yetakchilar sizga zo'r rahmat aytasin kelar. Biz mana shulay degani konkursning nəticələrin шығарғанда ғадil bulurğa tırıştık, zor bəhəslər bulmadı. Bir sizdə şunlu mənə konkursda neydi mənə orunlar alatırğan bolğanda bizə öpkələb qalmağız. Kimdə olsa tiki yox biz alay yaxşıraq bulduk deyip uylasağız, sizdə mənə tiki alda dağında işlərgə ümtuluş bulsun. Kilesi işraşçılara kadar sizge bir zor rahmet. Hayran benim çünkü her bir mındı konkurs, mındı festival, mındı smotrlar her vakit o jamuriyet için bir zor bayram, tiyatr bayramı, sanat bayramı. Bir de
бигрәк тә бу сезнең конкурс багышланган безнең яраткан, танылган актерыбыз Шәүкәт абый Биктимировка. Шуңа күрә менә бу фестивальне, бу конкурсны үткәргән җитәкчеләргә, оештыручыларга, сезгә, сез катнашучыларга, сез уйнаучыларга, сезнең җитәкчеләрегезгә, сезнең коллективның җитәкчеләренә, сезгә театр сәнгатен алып барган кешегезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Бүгенге хезмәтебез Шәүкәт абыйның рухына дуга булып барсын, аның рухы тыныч булсын. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Бүген без бик күп кызык вакыйга күрдек, күп коллективларны күрдек. Иң истә кала торганнары спектакльдан түгел, өзектән түгел, хәтта бик зур репертуарында бик киң сайлагансыз. Туфан Миңнуллин да бар, Мирхәйдәр Фәйзи да бар, Галиәскәр Камал да бар. Бөтенесе безнең яраткан, безнең бик хөрмәт иткән драматургыбыз, бөтенегез дә алынгансыз. Әлбәттә, кемнекедер көчлерәк, кемнекедер бик андый көчле түгелдер, кемдер күбрәк көч салган, кемдер көч салмыйча үзе сәләтле булып шундый уйнап җиппәре. Сәнгать шундай әйбер ул. Менә без сезнең ансы мөһим түгел. Иң мөһиме сезнең күзләрегез аша без сезнең ичке дөньягызны күрдек, самимилек күрдек, йомшаклык, яктылык күрдек. Ни өчен шулай? Чөнки Габдулла Тукай әйткән, театр яктылыкка итә, нурга, яхшылыкка итә. Менә сезнең күңелегездә театр сәнгате белән кызыксынгач, сезнең күңелегезгә дә яхшылык, яктылык ингән. Ни сезнең барыгызга да уңыш телим. Сез барыгыз да әлбәттә үскәч артист булмаячаксыз, ләкин без күреп утырдык, арагызда бик шәп сәләтле балалар бар, актерлык сәләтле балалар бар. Кызганыч булыр әгәр сез менә китсәгез, кызыксыныгыз театр белән. Сез барыгыз да әлбәттә артист булмаячаксыз, ләкин шушы яшьтән бирле театр сәнгате белән кызыксынып, күңелегезне чистартып, йомшартып яшисез икән, бу сезнең киләчәк тормышыгыз өчен дә бик зур файда, бик зур плюс булачак. Сезнең вазифагыз монда тел саклап калу, милли рухны саклау, гореф-гадәтләребезне саклау. Менә шушы сезнең бик кирәкле матур юлыгызда барысы да уңышлар, сәламәтлек, саулык һәм бик зур удачи. Уңышлар түгел, уңыш түгел. Ничек булар? Татар җиле, татар теләге әйтегез әле, удача. Успех түгел, уңыш түгел. Удача сәнгатьтә бик зур бер удача. Сез аңлыйсыз инде нәрсә турында сөйлим. Удача үзеңнең режиссерына табып, үзеңнең яраткан эшеңә бару, үзеңнең яраткан коллективыңа керү. Уңышлар.